Хөрмәтле җитәкчеләр, мәгариф тармагы җитәкчеләре. Рөстәм Нургалиевичның мәкаләсен укыдыгызмы? Әйе, болар да укымасаң. Традицияләргә тугрылык һәм киләчәккә ышаныч дигән татарлар турында. Менә бу мәкаләдәге президент куйган стратегик мәсьәләләр, менә алар барысы да мәгариф мәсьәләсендә дә, мәдәният, милли традицияләр мәсьәләсендә дә, телне саклау мәсьәләсендә дә Актанышта, менә бөтен республиканың калган 42 районына да үрнәк итеп куярлык итеп эшләнә. Менә ул Миннемулловичның сезнең белән бергә һәрдаим җыйналып, бу мәсьәләгә менә өстенлек биреп, сезнең һәрберегезнең күңелендә татар җаны булу, милләткә тугрылык саклану һәм шул ук вакытта һәрберегезнең үз төбәкләрегездә әти-әниләр белән уртак тел табып, уртак тел таба алмаганын риза итәргә тырышып, менә шулай итеп, инде федераль законнар кысаларындагы таләпләргә каршы килмичә дип әйтик, менә шулай итеп эшләп гомер иткән нәтиҗә. Без Рөстәм Нургалиевичның ияләнгән инде аның экономика, акча, аерым икътисади зоналар булдыру турында шөгыльләнгәнен, ә менә алдагы чорга үзенең сайлана торган аның милли мәсьәләләрне, телне саклау, традицияләргә тугрылыклылык, бу мәсьәлә, минемчә, менә Нәкъ сезнең үрнәктә киләсе бишьеллыкта Президент тарафыннан хәл ителергә тиешле куелган бурычлар. Татарстанның исеме зур, абруйлы, әмма ләкин милләткә, телгә карата безнең борчулар бар. Менә мин фәкыйребезне дә инде шушы Президент каршында төзелгән комиссиянең җитәкчесе итеп куйдылар татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча. Дәүләт Советы каршында. Дәүләт Советы каршында. Юк, Президент каршында. Президент каршында. Президент каршында. Мин инде үзем һәрбер эшне, проблеманы күреп, тоеп, тотып, кул белән эшләп карап гадәтләнгән кеше. Әле кайдадыр очрашуда әйттем әле бер кыска гына, тонналар, центнерлар, гектарлар белән эшләп гадәтләнгән кешегә, мин әйтәм, үлчәүгә салып булмый торган эш куштылар дип. Чыннан да, ә үзе нечкә, четерекле, ә кешенең бит рухи күңеленә барып җитү искиткеч авыр. Ул үзе якын, әмма ләкин анда барып җитеп булмый. Менә шушы бурычларны хәл итүдә куела. Сезнең үрнәк, сезнең тәҗрибә республикага бик кирәк булачак. Мин аны сездә дә җиңел генә хәл ителәдер дип уйламыйм. Чөнки бик күп җирдә милләт проблемасына, тел язмышына, аңа ниндидер рухи байлыгыбыз, әти-әниебез теле дип карап, минем горурлыгым дип карау түгел, ә тормыш итү өчен миңа нәрсә кирәк соң әле дигән андый сорау туа. Теләсә нинди гади кешенең күңелендә туарга мөмкин андый сорау. Ә мин инде бу очракта үземчә менә күз алдына китерәм, без татар телендә үзебезнең татарлыгыбызны горурлык итеп кабул итеп, үзебезнең милли горурлыгыбыз итеп, минем өстенлегем бу дип әйтеп кабул итеп, шул ук вакытта без рус телендә русларның үзеннән уздырып сөйләшә алырлык дәрәҗәдә камил булырга тиеш. Без моны булдырабыз. Теләсәк, без моны булдыра алабыз. Әлбәттә, инде безнең ул мохит шәһәрләрдә, бигрәк тә зур район үзәкләрендә ул руслаша бара. Анда татар мохитен саклау бик җиңел түгел. Мәдәният тармагындагы эшләүче учреждение җитәкчеләре, китапханәләрдәге мөдирләр, менә бөтен дәүләт структуралары, министрлыклар бергә шулай тотынып, әле бик тырышып эшләсәк тә, без бары тик аска таба, югалтуга таба бара торган юнәлешне генә туктата алырга мөмкин. Әле ни дәрәҗәдә нәтиҗәлеккә ирешеп булыр, мин үзем дә ышанмыйм. Менә иртәгә беренче тапкыр инде без Минзәләдә бу як зонадагы җиде районның җитәкчеләре белән очрашабыз. Президентның кушуы буенча андый очрашуларны мин үткәреп чыгачакмын бөтен республиканың бөтен зоналарында да. Президентның алдагы сайлау чорында, сайланыш чорына куелган үзенең стратегик программасында да Менә республиканың бөтен куәтен, икътисадын, мөмкинлеген республикабызда яшәүче халыкның тормыш-көнкүреш шартларына, кеше мәнфәгатьләренә юнәлтү һәм республикадагы тормыш шартларын Россиядә ил күләмендә иң уңайлы шартлар итәргә дигән максат белән. Икътисад андый мөмкинлек бирә. Бу соңгы 15 елдагы эшләнгән эшләр безнең икътисадның ныклыгы. Безнең республика бюджетына хәзер 250 миллиард сумнан артык керем тәэмин ителә. Аның бурыч куюлар 300 миллиард, 300-не 500 итү турында. Әлбәттә, аның өчен 500 миллиард республика бюджетына керем булсын өчен 5 триллион республиканың яңа продукты кирәк. Андый максат республика тарафыннан куела. Һәм менә бу аерым икътисад зоналары, бик күп инвестиция проектлары республикада эшләнә торган, алар нәкъ шушы максаттан. Ә инде 300, 350 яки 500 миллиард республиканың бюджетында керем бар икән, ул шушындый бурыч куя президент алдагы чорга һәм аның белән республика һичшиксез ялгышмаячак. Без инде кушкач йөрибез, президент менә шул сайлаулар турында фикерләрне җиткерергә, республиканың үсеш юнәлешләре турында сөйләргә. Дөресен әйткәндә, Миңнехановка сайлану өчен аңа әллә никадәр үк агитация кирәкми, чөнки аның республика язмышы өчен моңа кадәрге кылган игелекле гамәлләре аңа алдагы чорга сайлану өчен инде җитәрлек. Актаныш бу очракта республикада шулай үрнәк булыр дип уйлыйбыз. Сез үзегез дә сайлаучылар да, сез сайлаучыларның сайлаучылары да, ул сайлаучыларның сайлаучыларының да тагын сайлаучылары, шуңа күрә сезгә ышанабыз, рәхмәт. Сайлауның менә авыл башлыклары һәм менә мәктәп директорлары белән без аны бергә үткәрәбез инде. Да, Рөстәм Нургалиевич, конечно, андый сез әйткәнчә теге сөйләү дә кирәк түгелдер, бөтенебезнең күз алдында, бөтенебезнең күз алдында аның алып барган сәясәте, эшләгән эшләре. Ләкин менә сезнең дәрәҗәдә кешенең килеп, шушы аудитория, әйткәнемчә, төп сайлауны оештыручы мәктәп директорлары, балалар бакчалары җитәкчеләре алдында чыгыш ясавыгыз, сезнең авыздан шундый сүз ишетү ул сезнең өчен дә дәрәҗә, алар өчен дә дәрәҗә, алар белән санлашу дигән сүз. Шуңа күрә монысы өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Дөрестән дә без аңлыйбыз, теге гадиләштерергә ярамый бер әйберне дә, анысы теге болай гына, болай да үтә, Рөстәм Нургалиевич дигән әйбер ул дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә теге ничек үткәрдек моңа хәтле, сезнең белән четко, конкретно һәрберсен өтеренә хәтле үтәп. Аларның бүленгән агитаторлары бар инде, участоклары бар. Барыбер санлашырга кирәк кеше белән, аңа бары информация җиткерергә кирәк. Төрле кешедә төрле информация, аның барып җитмәгән кешеләр дә бардыр арасында. Барыбер сезгә инде кулларыгызга аерым моментлар буенча нидә тоттырачакбыз, белешмәләрдә тоттырачакбыз. Конституция реформасы буенча да без һәрбер сайлаучыга тараттык белешмәләр агитаторлар аша. Инде нәрсәләр бирә ул, нинди үзгәрешләр, шуңа күрә бусы буенча да без сезгә җиткерәчәкбез. Безнең максат барыбер һәрбер нигә, һәрбер сайлаучыга барып җитү. Әлбәттә, безнең җирле органнарда да сайлаулар була. 13 сентябрь көн шулай булгач, анысын да бергә параллель алып барырга тиеш булып тора без сезнең белән. Шуңа күрә бик зур сәяси вакыйга алдында без сезнең белән торабыз. Моны әйбәт кенә үткәрдек без сезнең белән, сезнең ярдәм белән дип әйтергә кирәк. Дөресен әйтергә кирәк. Ни бусында да без аның әйбәтләп әзерләнеп, сезнең белән матур итеп үткәрербез дип Марат Гочны ышандырып та калдырасы килә, хөрмәтле безнең коллегалар. Август ае дөрестән дә безнең өчен урып-җыю чоры. Дөрестән дә шулай. Эч пешә, эч яна, конечно. 45 район бар, 45 районның 45-нчендә генә яңгыр ява, башка районнарда яңгыр яумый. Кичә көн буе яуды менә. Хотя Минзәләнең теге анда яңгыр юк бит инде. Но, несмотря на это, басуларда бик матур уңыш үстерелгән быел, мин дөрестән дә әйтәм. Ничә ел эшләп, әле болай килгәнен күргән юк иде. Һава шартларының игенчелек өчен болай гына әйткәндә. Исән булсак, җыеп алсак, безнең әле 18 август киңәшмәсе үткәрәсе бар. Бик җитди чара дип без аны исәплибез. Әйбәтләп, әзерлек белән, яңа уку елына реаль бурычлар куеп, максатлар куеп, әзерләнеп без аны чыгарга тиеш. Аннан заряд һәм эшләргә энергия и үзләре алдында бурыч куеп кайтып китәрлек булсын безнең. Педагог кадрлар зур чара дип исәплибез без аны. 22 көнне шулай ук безнең чара булып тора. Элеваторны ачабыз. Сетевая компанияның зданиесен ачабыз. Гомумән, Пучы ягында була безнең мероприятие ул көнне. 26 көнне бит инде безнең була. Президент, беренче президент Минтимер Шәриповичка бюст ачу. Герой труда, полный кавалер. Орденов за заслуги перед Отечеством. Икеләтә герой дисәк тә була. Анда бик күп кунаклар көтәбез без. Президент Рөстәм Нургали Миңнеханов, федеральный инспектор Комаров та көтә. Ул да килер диләр. Бөтен район башлыклары да биредә булачак. Һәм инде 30 көнне булачак, безнең менә датасы белән билгеләнеп үттек, үзебезнең монда Актанышта районның 90 еллыгы, район үзәгенең 310 еллыгы. Аның ике көндә театр белән башлыйбыз әле. 29 көнне кичтән и 30 көнне ул безнең барачак чаралар, әйтергә кирәк. Барыбер, беренче яктан, безнең тулы хокукыбыз бар бу даталарны билгеләп үтәргә. Икенче яктан, без барыбер елъязманы язып, киләчәк буынга калдырырга тиеш. Төп максат шул бүгенге көндә. Кемнәр кем, кемнәр булган, кем бу районны булдырган. Элек-электән без иген үстергәнбез, шуларны без киләчәк буынга биреп калдырырга тиеш. То есть, бәйрәм чараларының үткәрүнең төп максаты ул. Шуңа күрә беренче сентябрь укырга бит инде. Бик кызу ай, бик кызу көннәр.